Мәктәп укучылары яратып ял итүче Кояшкай лагере быел аграр көллият базасында үз ишекләрен ачты. Шушы көннәрдә аның чираттагы сменасының тантаналы ачылышы булды. Биредә ял итүче балалар белән Әлфия Мөбәрәкова аралашты. Җәй ул кечкенә генә тормыш. Балалар аны көтеп алалар. Лагерьларда ял итү өчен җан аталар. Әллә кая барасы да түгел бит. Үзебезнең районда оештырылган Кояшкай лагере ял итү өчен менә дигән урын. Ул быел беренче тапкыр Саба аграр көллияте базасында уза. Биредә шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Өченче көн быелгы сезонда Кояшкайның соңгы смена ачылу тантанасы булып узды. Зур иркен залга балалар җыелган. Аларның өсләрендә сары, яшел, кызыл футболкалар. Бу инде отрядлар төсен билгели икән. Лагерда 80 бала ял итә. Күбрәк спорт белән шөгыльләнүчеләр җыелган. Бүгенге көндә 80 бала ял итә. Алар һәрбер спорт төрләре белән отрядлап бүленгәннәр. Безнең беренче отрядта волейбол, икенче отрядта шахмат, өченче отрядта җиңел атлетика, һәм инде дүртенче отряд шахмат буенча бүленгәннәр. Һәм инде безнең көндәлек икешәр сәгать тренировка, алар тренировкада булалар. Тренировкадан соң инде безнең тихий часта әзрәк ял итеп алалар, һәм инде кичке мероприятиелар. Лагерда балаларның яллары күңелле булсын өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Бик яхшы тәмле ашаталар. Һәм инде күңелле чаралар булып тора. Ледовыйга барды, бассейнга, һәм инде шулай Казанга да барабыз Алла бирсә. 18 көн дәвамында балаларга спорт серләрен махсус тренерлар төшендерәчәк. Биредә яшьләр үзәгендә эшләүче тренерлар эшли, һәм шулай ук инде вожатый кызларыбыз да үзебез яшьләр үзәге, һәм инде безнең студентлар бар. Студентлар вожатый кызларыбыз. Алар инде бик күп опытлы, бик күп лагерьларда эшләгән вожатый кызлар. Менә көткән көн килеп җитте. Лагерь ачылышына Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов килде. Бүгенге көндә безнең киләчәк буынга көннән-көн арттыра үзенең игътибарлыгын һәм мөмкинлекләрен. Сез инде аны үзегез тоясыз да, беләсез дә. Һәм инде киләчәктә дә шулай булып кала күрсен. Но сезнең белемегез, сезнең хәрәкәтегез ул сезгә булдыра аласыз. Шуның өчен мин һәр вакыт әйтәм, тазалыкны һәм белемне сатып алып булмый. Шуның өчен үзегезне һәр вакытны саклагыз, берегезне-берегез хөрмәтләгез. Ул вакытта сезнең бөтен нинди хыялларыгыз бар, бөтен тормышка ашар. Сезгә уңышлар, матур итеп ял итәргә, һәм инде менә безнең сезне белән шөгыльләнә торган бүгенге көндә тренерлар, вожатыйлар һәм бүтәннәре сезне белән тоже алар нәрсәгәдер өйрәнәләр. Гомер буе өйрәнәсе. Шуның өчен берегез ярдәм итеп, матур итеп бу оешкан лагерьларны күңелле итеп уздырырга ясын сезгә. Районыбыз мәктәпләреннән килгән балалар әле биредә 3 көн булсалар да, танышып, дуслашып, ярышларда катнашырга да өлгергәннәр. Лагерда ашыймысың? Лагерь әйбәт, тәмле ашаталар, урыннар алам. Ә нинди урыннар аласың? Менә бездә булды йөгерү кеше, шуннан 2нче урын алдым. Менә шулай күңелле, рәхәт, гамсез тормыш кичерә балалар лагерда. Балачакның күңелле дә, рәхәт тә мизгелләре аларны озата барсын.